Исәнмесез дуслар, без бүген кабаттан Көмеш кыңгыравның YouTube каналы өчен яшь үсмерләргә психолог киңәшләре чыгарылышын төшерәбез. Мин Валия 84-нче лицей интернатның 9-нчы сыйныф укучысы Илюза Аминова да кунакта. Хәерле көн дуслар, без сезнең белән Алия һәм Алия ярдәмендә дип әйтәм инде, сезне кызыксындырган нәкъ тәмле яшь үсмерләрнең йөрәкләрен яндыра торган сорауларга җавап бирүбезне дәвам итәбез. Алия нинди сорауларны, менә дөресен әйткәндә минем кагазым чип-чиста. Алия миңа менә сораулары белән килә һәм без турыдан-туры шул сорауларга җавап бирүне башлыйбыз. Алия, ниндирәк сорауларны әзерләдең бүгенгә? Соңгы вакытта илдәге вазгыять әти-әниләргә бик авыр тәэсир итә. Без аларга ничек ярдәм итә алабыз? Дөресен генә әйткәндә, менә шушы очракта без әти-әниләребезгә бары тик үзебезнең кәефебез белән генә ярдәм итә алабыз. Әле бит әле мондый вазгыятьтә, мондый авыр вакытта, әти-әниләребез безгә дә ярдәм итәргә тиешләр. Шуңа күрә бу тема бик нык зур тема. Әйдәгез без аны ипләп кенә вак-вак сорауларга, темаларга бүлеп, иң соңыннан инде нәтиҗә ясап куербыз. Иң беренче менә Алия яшь үсмерләрне иң борчыган сорауларның берсе ул да булса кәеф. Сезнең кәефләрегез менә әле дә төшәле, тиз үзгәрүчән, менә генә син елмаярга мөмкинсең, 5 минут үтмәй инде син чынлап та утырып еларга мөмкинсең. Шуңа күрә менә хәзер нишләп шулай микәнсең һәм моның белән көрәшергә кирәкме, әллә инде башына сыйпарга да, кызым, улым, бар да яхшы үтә дип, тынычлыкта калдырырга кирәкме, шул турыда сөйләшеп үтәбез. Алия менә минем белән фикерең белән дә һәм үзеңнең чыннан да кәефең белән дә бүлеш әле. Син күбрәк күтәренке кәеф белән йөрисеңме, әллә начар кәеф белән йөрисеңме? Күтәренке кәеф белән. Менә әйт әле миңа, үзеңнең гомумән менә хәзер сиңа бүгенге көндә ничә яшь? 15 тулган 6 октябрь. Менә 15 тула, димәк 15 дисәк тә була инде, 15 яшь безнең Алиягә, ул инде яшь үсмерләр яшеннән әз генә инде чыгып барырга тырыша, ләкин әле бик чыгып бетмәгән. Шулай да әйт әле менә, синең хәзерге вакытта кәефең һәрвакыт, күбрәк вакытта күтәренке дип әйтәсең, гел начар гына булып торган кәефле вакытларында булдымы? Булды. Ничә яшьләргә туры килде ул? Ничә яшь? 12 11, 12. Менә чыннан да 11-12 яшь безнең балаларыбыз яшь үсмер өлешенә дип әйтәм, стадиясына, дәрәҗәсенә керәләр һәм шул вакытта аларның бик нык үзгәрешләр башлана физиологик яктан аларның гәүдә төзелешендә. Һәм шуңа бәйле рәвештә аларның кәефләре төшә дуслар. Менә әти-әниләр аны аңлап бетермәскә мөмкиннәр. Менә аның гормоннары, гормоннар үзе бер безнең организмыбызны ярсыта торган әйберләр. Икенчедән, бала сезгә әйтеп кенә бетерми. Менә хәзер иманым камил, бик күп яшь үсмерләр үзләрен шунда танырлар. Тиз генә менә 1 ел эчендә, дөресен генә әйткәндә дуслар, баланың берничә размерга аяк киеме үзгәрә, аяк размеры үзгәрә. Берничә размерга кул размеры үзгәрә, Аның кул озынлыгы, аяк озынлыгы үзгәрә. Әмма тазлар, күкрәк һәм җилкә размерлары шул ук кала. Һәм ул берникадәр килбәтсезрәк рәвешкә керә безнең яшь үсмерләребез. Без әлбәттә аны игътибарга да алмаска мөмкинбез, өлкәннәр инде, һәм аңа чыннан да игътибар итмәскә мөмкинбез. Бит яшь үсмернең йөрәге яна. Нишләп аның 12 яшендә, 11 яшендә, мәсәлән, егетләрнең 42-нче размер кроссовки кия башлыйлар, яки анда кызлар ниндидер үзләренең гәүдәләреннән канәгать булмыйлар. Менә шушы уй аларны кайната. Менә шул уй аларның кәефләрен менә мингерә, менә төшерә. Бер дустың әйтте, Алия, син дә пример китерсәң яхшымы? Син каршы түгелме димәкче булам. Алия, синең менә бүген әйтә ул аңа. Алия, син шундый менә матур итеп үсеп киләсең, буең шундый озын дип әйтә мәсәлән, Ул көнне Алияның кәефе шундый искиткеч. Бер танышы ачуы килеп китә дә, мәсәлән, кулга булып үсеп киткәнсең, ниндидер шундый менә озын син икән, ул көнне кәефе төшә. Менә күрәсезме, бер үк әйбергә, буй озынлыгына, ике төрле фикер һәм ике төрле аның кәефе. Шуңа күрә кәеф, дуслар, ул менә шушылай менәле дә төшәле була, нәкъ тә физиологик якта үзгәрешләр булганнан. Бу беренчедән. Икенчедән, дуслар, сез инде барыгыз да беләсез, безнең гомумән табигатыбыз бар.
Холкыбыз бар табигатьтән бирелгән, әйме? Кемдер менә әйтә, сез инде биологияны кемнәр өйрәнәләр? Сангвиник дигән, холерик, әйме, меланхолик беләсез, характерларның, холыкларның типларын, әйме? Шуңа бәйле рәвештә менә мин мәсәлән холерик бик нык, әйме, бик шундый хәрәкәтчән булырга мөмкин, менә әйме, тик тормас, әйме, флегматиклар бар, шулай ук менә кәефләр аларның һәрвакыт яхшы. Шул ук вакытта менә меланхолик, һәрвакыт җылап, зарланып, кәефсезлек кинәзләп йөри торган кешеләр. Андый кешене бит инде нәрсә эшләтсәң дә тартып чыгарып булмый, кәеф күтәреп булмый, әйме? Шуңа күрә иң беренче, дуслар, ни дисәк тә, без яшүсмерләрнең кәефенә, аларның табигатеннән чыгып та игътибар итәргә тиешбез. Менә Алия әйтәле аннарысы миңа кәеф дигән темага тотынгач инде, әйме? Синең кәефеңне төшерә торган әйберләр булуы мөмкин дә. Нәрсәләр синең кәефеңне йогынты ясый? Иртәдән әгәр дә күз алдына китерсәң, нәрсәләр синең кәефкә йогынты ясый? Иртәдән үк. Әйе. Ничек торам мин, барып биткә карыйм, чәчкә карыйм. Әйе. Аннары инде мәктәпкә киткәч, ОГЭ, контрольный. Менә димәк, әйме, иң беренче мин йокыдан ничек торам дип әйтәсең. Димәк, синең кәефеңә йокы йогынты ясыймы? Әйе, әлбәттә. Кайсы вакытта синең кәефең яхшы була? Берәр төш күрсә яхшы. Төш күрсә яхшы. Тагын. Менә мәсәлән, йокы озынлыгы синең кәефеңә йогынты ясыймы? Менә нәрсәне мин, дуслар, менә мин кырында яшүсмер утырам. Әйме, һәм мин аның мисалында сезгә инде исбатлауларны китерә дә барам. Димәк, иң беренче, яхшы кәеф булсын өчен нәрсә булырга тиеш? Озын йокы. Әйе, димәк, тулы, әйме, синең организмыңны ял иттерергә ярдәм итә торган, ял иттерә торган тәмле йокы булырга тиеш. Дуслар, ишеттегез, әйме монсы. Икенчедән, димәк, син әйтәсең, менә мин тордым һәм мин дисәң, битемә карыйм, чәчемә карыйм. Димәк, икенче яхшы кәеф булсын өчен синең өчен нәрсә мөһим? Кыяфәт. Тышкы кыяфәт. Менә тышкы кыяфәт, дуслар. Димәк, сез йокыдан тордыгыз, эшләгез шундый итеп, сезнең тышкы кыяфәтегез сезгә канәгатьлек китерерлек булсын. Мәсәлән, сез әле бүгенге көндә әйме, сезнең инде формалашып бетмәгән ди тышкы кыяфәтегез, әйме. Ләкин бит сез чәчегезне матур итеп җуып яки үреп куя аласыз, әйме. Бераз гына тәмле, легкий шундый, җыйнак кына макияж ясый аласыз. Үз башыгызны матур гына, опрятны гына карый аласыз. Маникюрлар артыннан игътибар белән генә карап бара аласыз, әйме. Димәк, сезнең кулдан килә торган тышкы кыяфәтне сез ясый аласыз. Менә инде уже 2 адым яхшы кәеф өчен. Дальше киттек. Дәвам итәбез. Димәк, алга таба син барасың мәктәпкә һәм китәсең. ОГЭ, анда контрольный һәм башкалар. Нәрсәләр димәк сиңа йогынты ясый? Тышкы тирәлектә нәрсәләр йогынты ясый? Димәк, бөтен контрольныйлар, ОГЭ, ЕГЭлар, ул нәрсә соң? Менә син анда нәрсә мәктәптә син нәрсәне анда бирәсең барыбер? Кәефкә, нәрсә? Менә мәсәлән, алайсаң сорау шундый, наводящий дип әйтәм инде, якын китерә торган сорау. Син контроль эш булачак. Әйме? Син алдагы көнне тролливали, йөгереп йөрдең дә, әйме? Икенче көнне контрольный. Икенче көнне син инде кәеф белән уйнасың инде. Начар. Әйе, ни өчен? Әзерләнмәдем. Менә димәк, дуслар, кәефкә һәм әйме, безнең алдагы көнгә әзерлегебез дә йогынты ясый икән. Менә бу укуга гына карата түгел, без инде яшүсмерләр турында сөйләшкәндә генә укуны искә алабыз, әйме, мисал итеп алабыз. Менә миңа да мәсәлән, мин иртәгә очрашу, минем иртәгә кадәр чыгыш ясасым бар. Әгәр дә мин әзер түгел, иртәгә минем әлбәттә кәефем начар була бит инде. Шуңа күрә 3нче этап, әйме, димәк, 2нче көнгә әзерлек. Менә мин сезгә, әйме, Алия белән бергә инде инструмент бирәм. Яхшы кәефкә ничек үзеңне әзерләргә. Димәк, әйе, без синең белән тышкы факторларга дип әйтәм инде. Димәк, безнең җитәрлек белемебез бар. Иртәгә без контроль эшләргә әзерләнгәнбез, әйме. Контроль эшләр, ОГЭ-ЕГЭлар буенча гомумән борчылмыйбыз. Тагын нәрсә йогынты ясый? Анда бит әле дәрес кенә түгел, әйме, укытучылар һәм синең сыйныфташларың да бар, әйме. Менә сыйныфташларның сиңа йогынтысы кәефенә. Ничегрәк?
Аларның кәефе дә яхшы булса, миңа да яхшы инде кәеф. Әйе, аларның кәефе дә сиңа йогынты ясый, әйме? Ә менә Алия әйтәле, менә бөтен кеше кырылып, себерелеп, сибелеп утыралар мәсәлән, кәефсез. Ә син бик нык яхшы кәефле килеп кердең класска, елмаеп. Менә син аларның кәефсез кыяфәтен күрдең дә кыйлып төштеңме? Юк. Димәк, алар сиңа йогынты ясарга тиешме соң? Әлбәттә, менә тотрыклы булырга тиеш безнең кәеф, яме? Тотрыклы кәеф. Аннары соң менә әйт әле, безнең бит әле менә классташларыбыз, сыйныфташларыбыз белән мөгаллимә аралашкан вакытта, әйме? Алар безгә теге яки бу мәгълүматны әйтергә мөмкиннәр. Безгә кагылышлы берәр төрле ягыбызны әйтеп куярга мөмкиннәр, кимчелегебезне әйтеп куярга мөмкиннәр. Ул син кәефеңне кырама. Һәр вакытта да түгел, мине булыштыра. Әйе, менә дуслар, 4-нче дип әйтәм мин аның 4-нче ысул, әйме, кәефне саклауның. Менә ул әлбәттә сезгә хәзер мин әйттем дә, сез шуны кулландыгыз да, сезгә бик нык файдалы һәм уңай булды бу киңәш дип кабул итерсез дип уйламыйм. Чөнки әле аны әйтәләр дә переварить, әйме, әле пока үзегез анализлаганчы, әле башыгызда әйләндергәнче, соңыннан инде күңелегез белән кабул иткәнче вакыт үтәчәк. Шулай да. Менә без бит инде менә Алия белән йокыдан тордык. Чәчебезне матур итеп юдык, менә матур итеп үрдек, әйме. Матур җиңелчә генә макияжны шибәр генә итеп ясадык. Матур костюмнарыбызны киеп киттек укырга. Әйме, безнең кәефебез, тышкы кыяфәтебез прямо әйтергә кирәк, шул хәтле яхшы. Әйме, үзебезнең фикербез буенча. Без барып кирдек тә, мәсәлән, мәктәпкә инде классыбызга, һәм безнең бер дустыбыз, әйме, дустыбыз, танышыбыз, сыйныфташыбыз әйтте: "Бу пиджагың сиңа Алия килеше бетми", диде мәсәлән. Менә шушы очракта, дуслар, һәр кешенең барлык әйбергә карата да үз фикере була. Менә ул дусларыгызның да, сезнең классташларыгыз, сыйныфташларыгызның да һәрбер әйбергә карата үз фикере бар. Менә русча шундый бер пословица дип әйтәм, әйтем бар бит әле: "На вкус и цвет товарищей нет", дип әйтәләр, әйме. Менә мин яратам, мәсәлән, озын күлмәкләр. Алия ярата кыскара күлмәкләр. Кемдер гел чалбардан киенергә ярата. Шуңа күрә кешеләрнең сезгә турында, киемегез турында берәр нинди үзегез матур дип тапкан әйбергә карата кисәтүләре бар икән, сез аңа бик кулак салмасагыз иде, дуслар. Сезнең яшьтә сез үзегезгә, үзегезнең фикерегезгә, үзегез инде ышанып, менә мин матур, бу әйбер миңа матур дигән әйбергә ныклабрак инде үзегез ышанычны булдырсагыз иде. Менә димәк, кешеләргә, читтәге фикерләргә бик кулак салмаска, игътибар итмәскә, кулак салмаска түгелме? Игътибар итмәскә дип язам. Менә итмәскә. Яхшы. Хәзер мәктәпне кайтып җиттек. Кайтабыз кире өйгә. Өйдә безне каршы алалар бит инде әти-әниләребез. Әйтегез әле менә, әти-әниләрнең йогынтысы бармы безнең кәефкә? Ничек итеп алар йогынты ясыйлар? Менә Алия, синең мисалда карыйк әле. Ничек алар йогынты ясыйлар? Кайсы очракта синең кәефең шундый яхшы була? Әйдә, шул яхшы кәеф белән бүлешәбез бүген. Мәсәлән, кайтып кирдем дә: "Кызым, ничек хәлләрең? Укып булдымы?" Шундый кәеф белән каршы алсалар. Менә, димәк, әгәр дә сине әниң елмаеп, ничек укып булдымы, яхшымы бар да дип каршы алса, синең кәеф яхшы. Әгәр дә мәсәлән әнинең бик кәефе юк, аның кәефсезлеге сиңа йогынты ясыймы? Әйе. Ләкин күп очракта ясай барыбер, әйме. Менә бу очракта, менә бу өлештә минем әти-әниләргә мөрәҗәгатем, дуслар. Безнең, менә хәзер әйтәм, 22 яшькә хәтле, әйме, 22 яшькә хәтле без үзебезнең балаларыбызның әйтергә кирәк эмоциональ фонын дип әйтәм инде, әйме, кәеф фонына йогынты ясыйбыз. 22 яшькә хәтле. Менә 18 яшькә хәтле дип уйласагыз инде, 18 яшькә хәтле чөнки сезнең балагыз яныгыздан китә, әйме. Ләкин мәктәп яшендәге баланың эмоциональ фонына безнең кәефебез нык тәэсир итә. Шуңа күрә, хөрмәтле әти-әниләр, игътибарлы булсагыз иде, үзегезнең эмоциональ фон белән, бигрәк тә әниләр, әйме, үзегезнең эмоциональ фон белән балаларыгызның кәефен, аларның эмоциональ фонын бозмасагыз иде. Сөйләшегез: "Кызым, минем бүген
keyfim yok. Улым, benim bugün keyfim yok. Ezgine sabır edip tura alasыңмы? Менә мин ezgine tın alam, менә шул эшемне эшләп бетерәм, аннары синең белән сөйләшәм. Сөйләшергә бит авыр түгел. Без күп вакытта кая китәле моннан? Менә хәзер генә ие, син генә җитмәгән иең. Уф, китәле башыма әйләндермә. Без менә мин дөресен әйткәндә, менә бу Алия белән тапшыруларыбыз вакытында дөрес примерлар, мисаллар китерәсем килә. Чөнки дөрес мисалларда гына, менә тормышчан мисалларда гына дуслар иң файдалы дип әйтәм инде мәгълүмат чыга. Шын мәгънәсендә эмоциональ фоныгыз белән балаларыгызны ашамагыз зинһар өчен. Шын дөресе шул. Менә без сезнең белән хәл иттек. Нәрсәләр безнең кәефкә йогынты ясый. Һәм ничек без кәефебезне күтәрә алабыз. Димәк, иртәдән кичкә хәтле, димәк без кәефебезне күтәрү белән шөгыльләнә алабыз. Беренче этапны үттек. Димәк, кәефне үзебезгә үзебез күтәрдек. Икенче этап, хәзер менә әти-әниләрнең кәефен ничек күтәрәләбез, шулай ук безнең кәефе төшкән дусларыбызның кәефен ничек күтәрәләбез. Бу менә шул син әйткән вазгыятьтәге кәеф менә шундыйрак әзгенә тирбәлгән вакытта ничек без ярдәм итә алабыз. Менә шул очракта дуслар бик шундый момент бар. Менә Алия, син үзеңдә дә менә бу әйберне хәзер аңларсың, Менә синең кәефең юк. Мин нык тырышам синең кәефен күтәрергә. Син ике төрле чыгыш булырга мөмкин. Выход дип әйтәм инде, Беренчесе, мин тырыша синең кәефен күтәрергә мөмкинме? Мин тырыша сине тагы да кәефсезләндерергә мөмкинме? Әйт миңа зинһар, синең менә шундый моментларны үзең артында тойганың булдымы? Әлбәттә. Дуслар, без менә кай вакыт кәефсез кешене кәефтән чыгарабыз дип, аны чыннан да кәеф күтәрергә мөмкинбез. Кай вакыт без аның кәефен күтәрәбез дип, чыгарыннан чыгарырга мөмкинбез. Шуңа күрә монсы да дуслар гел бер төрле генә җавап биреп булмый. Монда анда да сорарга өйрәнергә кирәк. Менә Алия әйтә миңа, синең мәсәлән кәефең юк. Мин сорыйм синнән, Алия, әйдә Алия, нишләп ятасың? Әйдә менә урамга чыгабыз, әйдә менә велосипедта йөрибез, һава сулыйбыз, йөгерәбез. Син гомумән андый. Син нәшәгәреңнән чыгачаксың. Мин монда шундый кәефле, Минем кәефле булуым сине беренчедән ачуыңны китерә әле, Теге әйтеләр бит менә шыгырдан чыга, уф дип карап торасың син миңа, шуңа карамаса мин сине үзем артыңнан юлкам. Син тагы да шыгырыңнан чыгасың. Әгәр дә дуслар менә монда мин сезгә шундый киңәш әйтәм. Дөрес итеп дустыгызга кәефен күтәрергә ярдәм итәргә. Менә мин Алияны күрәм кәефсез икән. Алия, син бүген шундый кәефсез, мин сиңа бер нәрсә белән ярдәм итә аламмы? Менә мин аннан сорыйм. Ярдәм итәсе килгән кеше сорый. Үзең дә такмыйң. Әйдә инде бергә чабабыз, йөгерәбез, анда су керәбез, монда велосипедта йөрибез и так далее. Бу үзеңне тагу, навязывать дип атала. Чыннан да ярдәм итәсе килсә, хактан да ярдәм итәсе, ул сорый. Алия, мин сиңа бүген бер нәрсә белән ярдәм итә аламмы? Алия миңа әйтә. Нәрсә дип әйтә ул? Нәрсәләр дип әйтә аласың мәсәлән? Юк, минем үзем генә буласым килә. Менә, ишетәсезме сез? Юк, минем үземнең генә буласы килә дип әйтә. Яки? Сөйлим инде үземнең проблеманы, ачылам кешегә. Һәм сез ипләп кенә икегез бергә чишелешен табасыз. Менә дуслар, бик нык шундый кызыклы тема алып килгән Алия бүген, кәеф темасы. Кәеф темасы ул ичке дөнья темасы. Кешенең ичендә нәрсә, тышында шул. Менә ичендә нәрсә аның менә хәзерге вакытта кайный, аның йөзенә чыга, тышы кыяфәтенә чыга бит, кәеф аңлата нәрсә икән аның. Аны аңлар өчен менә Алия нык дөрес бер сүз әйтте. Мин сөйлим, ачылам кешегә дип әйтә. Менә кәеф мәсьәләсендә кеше белән сөйләшергә кирәк. Аның ачылганын көтәргә кирәк. Аның соравына нинди борчулар бар икәнен билгеләп, шуңа җавап табарга тырышырга кирәк. Менә бу вазгыятьтә исә, мин дөресен әйткәндә, әти-әниләрдә, балаларда борчылган моментлар бар бит инде, Мин бу моментта, шушындый борчулы моментта бергә булырга киңәш итәм. Бергә булырга, гаиләгез белән тәмле ашлар ашарга, тәмле итеп, матур итеп вакытларны үткәрергә, һәр вакытның, һәр минутның кадерен белеп, бер-береңне кадерләп калырга чакырам.
Менә әниегезнең, әтиегезнең борчылганын күрәсез икән, Кызлар инде бу киңәшен, бәлки малайлар да бардыр андый өнәрләйме. Алар тәмле генә итеп, мәсәлән, коймак пешереп куйдылар ди. Идә ничә ишәбез, идә тибергә чәй ишәбез. Менә шундый бәләкәй генә мини сюрпризлар. Яки анда егетләр икән, бер нәрсә куллары белән эшләп куйдылар, Һич югында анда чәчәк алып кайттылармы әнисенә, мәсәлән әйтәм инде, Шундый бәләкәй генә сюрпризлар әти-әниләрнең кәефен, күңелен күтәрерлек. Аннан бит бернинди авырлык та юк. Әгәр дә балаларыгызның нигәдер кәефен төшкәнен күрәсез икән, сез алыгыз, берәр шоколадка алыгыз, идә бүген шундый тәмле итеп чәй әле, мәсәлән, Ул бит әздән генә дә шундый янда бер конфетка, берәр тәмле. Һәм шуннан ул кәеф күтәрелгән үзегез дә сизми каласыз. Менә әз генәдән дә күңел була бит. Менә хәтта яхшы җылы сүздән генә дә кәеф күтәрергә авыр түгел. Аның өчен дөресен генә әйткәндә, таулар күчерергә, әллә нәрсә велосипед изобретать не надо диләр бит әле, Велосипед уйлап табасы юк, дуслар. Бары тик теләк кирәк һәм бер-береңне якын итү, бер-береңне ярату, бер-береңнең белән шушындый вакытларда, шундый моментларда бергә булырга тырышу гына кирәк. Шул синең сорауга җавап бирдем кебек, хәтта инде без менә күрәсезме бер сорауга ничек иттереп этаплап җавап бирдек. Инде сораулар булса, әгәр дә чыннан да кызыксындырган сезне, сез инде Алиягә яза аласыздыр, Бу видеоның астында калдыра алалардыр, әгәр дә сораулары кызыктырган сораулары, кызыксынган сораулары булса. Шуңа күрә, дуслар, зур рәхмәт Алиягә. Менә дөресен генә әйткәндә, яшь кенә булса да, шундый идея башына килеп, әле көмеш кыңгырау белән берлектә менә шундый матур эфир тапшыру дип әйтәм инде, алып баруларына аларга зур рәхмәт әйтәсе килә. Файдасы булар дип ышанасы килә, чын мәгънәсендә. Зур рәхмәт, дуслар. Киләсе очрашуларга хәтле дип әйтәм. Һәм инде Алия. Рәхмәт сезгә, үзегезгә дә. Сау булыгыз, дуслар.